Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Язучы Рабит Батулланың яткарханәсендә ике генә кәрҗин сакланса да, алар турында ул оста итеп озак сөйләй ала. Ни өчен талчыбыктан үрү табигать өчен файдалы? Бу турда да без Татар йөзе сәхифәсеннән белербез. Исән саулармысыз, хөрмәтле тамашачылар. Биектау төбәгенең Шырша авылындагы яткарханәдә тагын бер-ике әсбап бар менә бу, ике кәрҗин. Мен ана тал бишек турында әйткән идем. Менә шушындый талдан үрелгән бишекләр була, ул бик уңай була һәм арзанга төшә. Менә Әрәмә якын су буендагы авылларда ел тал бишек эшлиләр иде һәм кәрҗин үрәләр иде. Менә нинди матур кәрҗин. Карагыз әле, ул бит гаҗәп чыдам. Бәрәңге ташып була менә шушының белән. Карагыз әле, бернинди кадак кирмәгән. Бернинди тимер чыбык белән бәйләнмәгән, бары тик талның үзеннән генә үреп, сәнгать әсәре бит бу җегетләр. Сәнгать әсәре. Менә әлбәттә инде бу туза барган, ничә җыллар буена хезмәт иткән, менә икенче кәрҗин. Икенче кәрҗин монда. Монсын инде мин сипләп куйдым инде. Җиңгәгезгә бәрәңге ташыр өчен. Менә алар менә бу җепләр сипләнгән. Менә моңа име ашуымдагы бер килмәгәй ике пут бәрәңге сыя менә монда. Менә нәкъ тал бишек менә шушылай эшләнә. Нәкъ шушындый име. Менә бу чынлап та халык һөнәре, тормыш һөнәре, ул өйрәткән яшәү, бернинди техника юк, бернинди анда фабрика юк, бернинди шәһәризация юк. Ә үзләре табигатьтән, табигать балалары, табигатьтән менә шушы талны кисеп алып үзләренә файда эшләгәннәр, табигатькә зыян китермичә. Менә тормышның фәлсәфәсе дә шунда. Табигатьне таларга ярамый, табигатьне кимсетергә ярамый, ә табигатьне аны үстерергә кирәк. Ә менә безнең менә бу кәрҗиннәр табигатьне таламый. Менә бу кәрҗин икенче, менә бу чаналар табигатьне таламый. Ә табигатькә ярдәм итә. Чөнки менә бу талны киссәң, икенчесе үсеп чыга. Ул бетми дигән сүз име. Менә шушылай иттереп теге Америка индеецлары табигатька никадәр якын булса, бернинди техникасыз име. Безнең татарлар да, төрки халыкта име, табигатькә шул кадәр якын булган һәм табигатькә зыян китермичә үзенә файда эшләгән. Менә бүгенге көндә табигатькә зыян китереп үзенә файда эшләүчеләр, алар име зыянлы кешеләр. Әйдәгез, без җәмәгать табигатьне саклыйк, үзебезнең файдага. Сау калыгыз. Туры эфирда хәерле көн Татарстан тапшыру, матур көн, күтәренке кәеф теләп дәвам итәбез. Артист булу хыялы белән ул бала чактан ук яши. Ә һөнәре буенча ветеринария табибы. Йырткышлар үстерүдә дә зур казанышларга ирешкән. Шул ук вакытта сәнгать өлкәсендә дә мактаулы исемнәргә лаек булган, танылган җырчы да. Бу сыйфатларны үзенә җыйган шәхес бүген студиябызның кунагы. Гүзәлә ханым Сафиуллина, исәнмесез? Хәерле көн алтын. Гүзәлә ханым, сез үзегезне кем дип саныйсыз? Үзешчән башкаручымы, я инде оста профессиональ җырчымы? Теге төрки халыкларның бер сүзе бар, шушындый акын дигән. Акын. Ул акын җыя, халыктан җыя һәм аны халыкка илтеп тапшыра. Менә мөмкин булса инде мин үземне шул акынга исәпләр идем. Җырчы буларак заманында беренче радио тасмасына беренче җырымны язганнан соң, анда комиссияда ул вакытта зур белгечләр, күп кеше утыра. Шуларның берсе бик дәрәҗәле бер комиссия әгъзасы сораган, бу консерваториядә кайсы педагогта укыган дип. Бу минем беренче җырым иде, радиога язылган. Шуңа күрә инде мин үземне профессиональ дип исәплим. Әйе, чыннан да сезнең бит музыкаль белемегез юк, шуңа да карамастан сез шул кадәр зур казанышларга ирешкәнсез. Татарстанның халык артисты, Кырым Республикасының сәнгать эшлеклесе атказанган, Муса Җәлил премиясе лауреаты. Иң зур казанышыгыз шулай да үзегез фикерегезчә нәрсә ул? Кайсы казанышыгыз? Аерым гына әйтеп булмый, чөнки мин төрле юнәлешләрдә
эшләгән кеше. Җырчы буларак, менә мәсәлән, мин инде җырчы буларак бу дөньяга мин 13 дисклибез инде хәзер программа, ул диск кына түгел, ул программа чыгардым дөньяга. Башлап иң борынгы безнең хазинәләребездән башлап, ул мөнәҗәтләр, бәйтләрне җыеп, туплап, шулардан башлап, бүгенге көн профессионал композиторларыбызның әсәрләрен, эстрада әсәрләре, халык җырларыннан берничә концерт һәм берничә менә шушы диск чыгардым. Һәм балалар өчен каһарман җырлар, туган җиргә багышланган, ватанга багышланган җырлар, төрле менә шуларны исәпләсәң, 13 моны заманында безнең филармониядә бар иде художество җитәкчесе Мәҗитов, композитор Илгиз Мәҗитов, аңа шушыны алдына салган идем. Ул әйтә, бу бит татар җыр энциклопедиясе. Моны укып чыксаң, инде консерваторияларны укып та торасы юк. Шулай дигән иде. Шуңа күрә мин җырчы буларак үземнең миссиямны үтәдем дип исәплим. Аннан соң менә инде соңгы елларда җырчы буларак, соңгы елларда әйкиң төрки даласы, төркиләргә ул клич ташлап мөрәҗәгать итү җырым бик киң төрки дөньясында, ул бик киң таралды. Мин аны Төркиядә фестивальләрдә дә җырладым. Һәм инде әй татарлар дигән клипым. Ул клип татарларга мөрәҗәгать итеп, без кем икәнебезне белмәсәк, без беркем дә түгел. Без тарихыбызны иң беренче белергә тиеш. Тарихтан башлана адәм баласы. Кем, милләт, тарих, тел, дин, кем син? Менә шуны да мин эшләп куйдым, Аллаһның биргәненә шөкер дип әйтим инде. Һәм бу җырчы буларак ул юнәлештә мин әле эшлим һаман да. Үземнең студиямны булдырдым. Менә бу минем бер зур юнәлешем. Студиядә җырлар гына язып түгел, анда төрле темаларга, дин темасы булмасын, ул композиторлар телебезгә багышланган, аларны санап китеп булмый, алар бик күп. Менә шушы зур юнәлеш минем телевидение студиямны булдыру, студияда эшләгән хезмәтләрем, алар бер зур хезмәт. Аннан соң инде Сөембикә варислары. Аннан соң инде берничә ерак көнчыгышта 4 шәһәрне берләштереп, аларда ансамбль, фольклор ансамбле оештыру, Кырымда фольклор ансамбле оештыру, татарларны берләштереп. Менә шушындый хезмәтләр, аннан соң инде хаҗ, 3 тапкыр хаҗда мин булдым. Булар менә бер җырчының тормышына булар сыямы, бармы тагын? Сыйган, бармы дәвамлы булсын, тагын шушы матур эшләр дәвамлы булсын. Иншалла. Безнең телевидениедә сез биргән бер әңгәмә саклана. Бергә шуны карап китик, аннан сөйләшүебезне дәвам иттербез. Әйдәгез. Минем бөтен байлыгым ул китаплар. Ул китаплар минем өемнең 2нче этажы тулы минем китаплар. Кызыма да Резидә бердән-бер балам, аңа да китап җыны кагылган. Ул да галим фәннәр академиясендә, һәм менә ул да шушы елны дәвам итә. Ныкларыма да ул китап җыны кагылды. Аллаһка шөкер. Бу минем балачагым. Бу минем әтием гарәпчә белә иде. Ул гарәпчә яза иде. Әтием, әнием гарәпчә яза иде. Латинча яза иде әтием. Урысчада, гарәпчәдә, латинчада. Алар нинди галим булганнар? Алар нинди гыйлем булганнар? Мин инде ветеринария институтында латинчаны әлбәттә өйрәндем. Мин латинчаны да укыйм, Аллаһка шөкер. Элекке язылган китапларны, хатларны, төрки дөньясының китапларын укыйм, Аллаһка шөкер. Менә шундый гаиләдә мин тудым. Бик каршылыклы гаиләдә. Әтием каршы булды минем артист булуыма. Әмма ләкин ул миңа бик зур нәрсә бирде. Ул миңа хезмәткә мәхәббәт бирде, уятты. Менә шундый матур әңгәмә. Беләсезме, әтием каршы килде дигез, име? Шуңа да карамастан, сез барыбер баштан ветеринарий табиб булсагыз да, барыбер сәхнәгә юлыгызны үзегез салгансыз. Әтиегез
сезне сәхнәдә күреп кала алдымы? Һәм сездә менә гафу үтенмәдеме, кызым? Баштан ул сиңа җырчыга Фатихамны биргән булсам, дип әйтмәдеме шундый сүзләр? Булды бу хәл. Беренчедән ветеринария институтында бер-ике сүз әйтәсем килә. Иң зур гыйлемне ветеринария институты миңа бирде. Анда мин кыйындым, менә шушы сәнгатькә дә, анда хор да бар иде, анда драм түгәрәк тә бар иде, анда эстрада белән дә без анда без менә шушы ширканчык алдык, бөтен конкурсларда катнаштык. Әти, мин инде профессионал җырчы булгач, авылыма кайтып, авылдашларымны җыеп бер концерт биргәннән соң әнигә әйттем, әни, әтигә әйт, килмәсен концертка. Әтине күрсәм мин залда, мин җырлый алмаячакмын дип. Шуннан соң концерттан соң кайткач, әти җылаган, әмма миңа ул күрсәтмәде. Җылаганын да күрсәтмәде, сүзен дә әйтмәде, әни генә әйтте. Әтиң ди җылады, ди, бик каты җылады, әйтте ди, нигә мин бу баланы шул юнәлештә җибәрмәдем, ничә елларын ул әрәмгә үткәргән. Әмма ләкин мин әрәмгә үткәрмәдем, мин ныгыдым, чыныктым, мин нинди гыйлем алдым. Ул врач гыйлеме, ул миңа гомер буе минем тормышымда кирәк булды. Һәм инде мин зур специалист булдым. Урта Азиядә, птицфабрикада, иң зур птицфабрикада, Үзбәкстан дип атала. Иң зур, анда бөтенсе, анда инкубаторда бөтенесе мин анда эшләдем, һәм мин анда дәрәҗәләргә бер айдан бер айга мине күчереп килделәр, үстерә бардылар. Шуңа күрә мин анда да зур, әгәр ветеринар врач булып эшләгән булсам, һәр хәлдә мин галим булган булыр идем. Чөнки мин анда инде 3 ел эшләсәм дә, анда инде мин теге гыйльми хезмәт башлаган идем. Ниләрне җыеп, клеткаларга утыртып, шибиләрне аларга экспериментлар ясап, шуңа күрә Аллага шөкер, ул миңа шул кадәр ярдәм итте. Җырлап йөргән булсам, мин нәрсә, ул 5 елда нәрсә, нинди нәтиҗәгә ирешкән булыр. Кем булган, нинди уңышларга ирешкән булыр. Сөембикә варислары бу сезнең шулай ук зур казанышларның берсе дип әйтеп киттегез. Шулай бит бу чыннан да искиткеч матур фестиваль иде дип әйтәбез. Менә әлегә тагын бер шушы сюжет карап китик әле. Әйе, борынгы Кырым җире җырларны да күп ишеткән, биюләрне дә күп күргәндер. Әмма мондыйларын күргәне булдымы икән? Берсеннән берсе матур милли киемнәр киеп, бай хәзинәбездә булган иң асыл җырларны, иң дәртле биюләрне, үзәк бәгырьләрне өзердәй көйләрне башкарган 460-тан артык балаларның чыгышын мөгаен күргәне булмагандыр әле. Казан һәм Кырым татар, Мишәр һәм Ныгай, башкорт телендә яңгыраган көйләр ул көннәрдә ялтыга җыелган меңнәрне әсир итте. Ә безгә Алтын Урда дәүләтенең бүгенге вәкилләренә горурлык хисе өстәде. Сөембикә варислары фестивале менә әлегә туктап торды. Ул дәвамы булачакмы? Шуны беләсебез килә. Әлбәттә. Менә 20 ел инде аның башланганына һәм минем теләгем иде Казанга җыеп шушы балаларны. Бу инде ниләрне теге лауреатларны. Алар төрле җирләрдә яшиләр. Америкада берсе профессор, аның инде атказанган исемнәр дә күбесенең бар. Шуларны җыеп мин Казанга күрсәтергә теләдем. Әмма ләкин менә шушы шир аркасында бу тукталып торды. Бүгенге көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә, Гөлзидә ханым. Сез менә чыннан да менә безнең татарыбызның шундый зур шәхесе, татарны татар итә торган менә шундый бер кеше. Мин сезгә чын күңелдән уңышлар телим. Сәхнәдә сезне озак еллар әле күрергә насыйп булсын. Сез безгә матурлык өләшәсез, матур иҗатыгызны бүләк итәсез. Шуңа да сезне озак еллар сәхнәдә күргә насыйп булсын. Рәхмәт, алтыным. Алла рәхмәт яусын. Исәнлек, саулык тамашачыларыма, исәнлектә, саулыкта, тынычлыкта, иминлектә, ышаныч белән, киләчәккә ышаныч белән үз ватаныбызда яратып, үз телебезне сөеп, безгә динебезне тотып яшәргә Ходай насыйп итсен, иншалла. Рәхмәт сезгә. Гөлзидә Сафиуллина башкаруындагы җыр белән тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Мин барыгызга да матур көн теләп, саулашам. Исән булыгыз.
үміті, оңа мекен егіті, кімде екен үміті.